Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahiret derslerin devam etemiz. Men endi bir ders bulmadım ahirime. Bir ders kine. Ayı, biraz gına seferde bulup. Siz endi mында siz yatmagansızdır, men yok dep. Okugansızdır, ilim algansızdır, şat. İnşallah hazretler kelgendir. Ahiretning başı albatta kişinin bu dünyadan kitu vakıgası, yani ecel, ölüm, canның tenden çıkığı dedik. Hem әлі biz hamon şol birinci ülüşünden çıkalmayız. Şolay bit, uzgan derste biz sizin bilen yaxşı hem yaman ölüm galametlerine toxtaldık. Şolay bit. Çünkü kişinin bu dünyadan kituı şargı közlükten qaraganda yaxşı da bulurga mümkün dedik. Bir qaragandаны аңлау авыр. Çünkü ölüm ol көп кеше өчен yaxşı була алмый. Yaxşı була алмый ölüm. Шуңа күрә кай вакыт үткәрәләр бит. Теге панихидалар. О бит инде безнең хаман совет тәрбиясеннән калган инде. Бигрәк тә начальниклар, җитәкчеләр үлсәләр, бездән сорыйлар инде. Менә әйдәгез сез юып, кәфеннәгез, җиназа укыгыз, без инде шулай панихид үткәреп алабыз дип инде. Һәм еш кына ишетәсең, шулай ораторлар үзләренең хутбәләрен сөйләгәндә инде әйтәләр, менә мәрхәмәтсез үлем ул инде алып китте диләр инде. Шуңа күрә үлем әлбәттә беркем дә үләргә теләми, һәм ул яхшы, әгәр дә кеше үләргә теләсә, яшәргә теләк булмаса, гади генә сынаулар килеп чыкса да, ул түзә алмас иде. Шулай бит, шуңа күрә кешенең үлемнән куркып торуы, ниндидер теге шөрләп торуы, ул яхшы, табигый сыйфат. Табигый сыйфат, беркемнең дә үләсе килми, пәйгамбәрләрнең дә үләселәре килмәде. Шулай бит, хәтта Муса алейхиссалам, ул бит инде бер кешене яклыйм дип, икенче бер кешегә сукты, һәм теге кеше үлде. Вакыйга бар шундый, шулай бит. Күрәсең, йодрыгы каты булгандыр инде, үлде дә. Һәм бу хәбәр Фиргауның дәүләтенә ирешкәч, аңа инде нәрсә диделәр? Бу кешенең үзенә үлем бирәбез диделәр. Һәм шәһәргә кергәндә аңа бер кеше килеп, үзенең инде иманын яшерүче, ләкин иман китергән кеше әйтте, шәһәргә кирмә диде, әгәр дә син кирсәң, анда сине үтерәчәкләр диде. Муса алейхиссалам, бисмилlah, язылганны күрми кеше үлми дип кирип киттеме? Ул кирмәде. Бу күрсәтә нәрсәне? Әлбәттә, әгәр дә монда син үлем бар икәнне белсәң, анда кирү ул мөселманлык түгел, ул хайырлы түгел. Шулай бит, тәкъдиреңдә үлемең язылса, бар үләсең. Әмма ләкин ул кирип китергә, үзең белә торып үлемгә барырга дигән сүз түгел. Вала тулқу, Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә, вала тулқу би айдикум иля тахлука. Үзегезне хәлакәткә илтмәгез ди. Гомумән сезне үтерә торган, сезнең тормышыгызны җимерә торган, сәламәтлекне хәлак итә торган нәрсәләргә бармагыз диде Аллаһ Тәала, тыйды. Вала тaqtulu анфусакум, үзегезне үтермәгез диде. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, үлемнән чиркану, үлемнән качу ул табигый нәрсә, ләкин шулай да аның белән генә үлемнән котылу мөмкин түгел. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтте: "Кул иннал маута аллази тафирруна минху фа иннаху мулaqīkum." Әйтте кешеләргә, сез качырга теләгән үлем, ул бары сезне очратачак ди. Ягъни вакыты җиткәч, ул сезне барыбер очратачак ди. Сумма тураддуна иля алимил гайби ваш-шаһада. Соңыннан бөтенегез дә кайтарылачаксыз ди. Һәрбер яшерен һәм ачык булган нәрсәне белүче Аллаһ Тәгаләгә ди. Бары кайтачаксыз ди, бөтенегез дә. Шуңа күрә әлбәттә үлем мәсьәләсе ул никах турында сөйләшү түгел инде. Шулай бит. Ул күңелле сөйләшү түгел, ләкин без аны барыбер белергә, аңларга тиеш. Һәм без шәргый күзлектән әйттек, хуснул хатима, кешенең яхшы үлеме бар. Ягъни ул үлем белән ул рәвештә үлсә, иншалла ул кыямәт көнендә аңа җиңелрәк булачак. Һәм бу аңа өстәмә хаклар бирәчәк. Аллаһ каршында өстәмә дәрәҗә бирәчәк. Һәм без сезнең белән яхшы үлем галәмәтләре турында өйрәнә башладык. Һәм иң беренче
Хәтта бу иң зурысы дип тә әйтергә була инде, үлем алдыннан шәһадәт әйтеп үлү. Ягъни бу дөньядагы синең ахыр сүзләрең шәһадәт кәлимәсе булса, бу инде зур бәхет, зур шатлык. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мен кана ахиру каламихи ла илаха илляллах дахалал джанна." Кемнең бу дөньяда ахыр сүзләре ла илаха илляллах кәлимәсе булса, ул җәннәткә керә дидек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шулай диде, бу Абу Дауд Хаким риваятларында. Ләкин әйттек, бөтен кешегә дә җиңел генә насип булачакмы? Ла илаха илляллах кәлимәсен юк. Бик күп кешеләр әйтергә теләсәләр дә әйтә алмаячаклар. Бик күп кешеләр әйтергә теләмәячәкләр. Аллаһы Тәгалә аларга әйттермәячәк. Ни өчен? Чөнки алар шәһадәт әйтеп үлергә лаек түгел, они недостойны этого. Шуңа күрә кемдер уйлый икән, менә мин хәзер ятагым өстенә элеп куям да, үлем җиткәч, ла илаха илляллахны әйтәм дә үләм. Менә хәзер кем тели, бөтенебез әйтә алабызмы ла илаха илляллахны? Әйтә алабыз. Валлаһи үлем алдыннан бик күп кеше әйтә алмаячак. Һәм әйтергә теләмәячәк тә. Ни өчен? Аллаһы Тәгалә әйттермәячәк. Чөнки ул аңа лаек түгел. Ул андый изге сүз әйтеп китергә лаек түгел, ни достоин. Ул башкага достоин. Шуңа күрә ул җиңел нәрсә түгел. Теге кемдер уйлый икән, алай җиңел генә икән, каралы, соңгы сүзең ла илаха илляллах булса, була икән дип юк. Аның турында әле сөйләшәбез бүген, иншалла, дәрес ахырында. Алга таба без сезнең әйттек, маңгай тире. Әгәр дә кеше үлгәндә, әлбәттә, үлем исереклеге җиңел түгел. Шуңа күрә кеше ул вакытта бик авырлык кичерә. Әгәр дә мөселман кешесе аның маңгае тирле икән, үлгәндә, димәк, бу хәерле. Димәк, бу хәерле, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мөэминнең үлеме маңгай тире белән булыр диде. Өченчесе бәрәкәтле җомга көнендә. Аны әйттекме? Шунда калдык бугайбыз, әйме? Җомга көнендә үлүче. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кайсы гына мөселман җомга көнендә яки төнендә үлсә, Аллаһ аны кабер фитнәсеннән, кабер газабыннан имин кыла дидек. Ләкин монда булар бөтенесе сүз бара кем турында? Мөселманнар турында. Әгәр дә мөселман булмаган кеше җомга көнендә үлсә, кадыр кичендә үлсә, анда кая гына булмасын, юк, аның файдасы булмый. Булмый, чөнки бу мөселманлыгы Аллаһка, бер Аллаһка гыйбадәте булган кешегә генә кагыла бу әйберләр. Шуңа күрә җомга көнне яки җомга кичендә, яки җомга көндезендә үлә икән кеше, бу инде хәерле, әлхәмдүлилләһ. Бу хәерле галәмәт. Алга таба сугыш кырында шаһид китү. Бу инде шундый бүгенге көндә бигрәк тә каршылыклы мәсьәлә, чөнки без шаһидләр сүзен кызганычка каршы Коръән аятләрендә һәм хадисләрдә генә ишетмибез. Без шаһидләр сүзен инде яңалыкларда да ишетәбез, шулай бит. Һәм шаһид сүзе инде ул соңгы вакытларда теге каһарман, герой сүзе белән түгел, менә терроризм белән, ягъни кемдер үз-үзенә анда динамит куеп, үз-үзенә бомба куеп, каядыр кирип, кемнәрнедер заложникка алып, үзен шартлатып, башкаларны үтереп, бүгенге көндә аның күз аллавы бу сүзне үзгәргән. Шуңа күрә без андый бу сүзләрне әйтергә дә куркабыз. Ләкин барыбер ул сүз бар, шаһидлек бар, батырларча шаһид булды диләр. Шулай бит. Мәсәлән, сугыш кырында үлгән бабаларыбыз шаһидләрдән булсын дип әйтәбез. Аны инде мученик дип әйтәбез, светомученик дип киләм. Шуңа күрә әлбәттә аның мәгънәсе зур, һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп урыннарда әйтә. Мәсәлән, Әл-Гимран сүрәсендә 169-нчы, 170-нче, 171-нче аятлар, 3 аятта әйтә: Аллаһ юлында хәлак булучыларны мәйетләр дип әйтмәгез ди. Мәйетләр, ягъни үлекләр дип әйтмәгез ди. Бәл ахьяун инда раббихим юрзакун. Алар ди тиреләр ди, һәм Раббулары хузурында ризыкланалар ди. Һәм Аллаһ рәхмәт итеп биргән нигъмәтләр өчен алар шатланалар ди. Шуңа күрә шушы аятка һәм кайбер хадисләргә нигезләнеп, хәтта без беләбез, шаһид кеше ул кабердә хәтта ширми дип әйтүчеләр бар. Ул каберендә ширми дип әйтүчеләр бар, чөнки Аллаһ Таала әйткән Коръәндә, алар тиреләр дигән, һәм аларга Аллаһ ризыкларын бирә дип килә инде. Шуңа күрә шаһид
Пәйғамбәрбез саллаллаху алейхи вассалам айта, шахидның Аллах қаршында 6 үстінлігі бар дей. Яғни Аллах Тағала шахидке башқалар алдында 6 үстінлік бере. Біріншісі, аның бірінші қан тамшысы жерге тамғаншы гынахлары кешіріледі. Әгер де кіші соғыш елында өзінің динін, өзінің ғымырын, өзінің ғайласын, өзінің илін, жирін, ватанын, аның турында нетірбіз, анда айрым хадис келе. Сақлағанда еғылып қала екен, өліп, яғни дұшман тарафынан өтіріліп, әлбәтте өтірілгенде ғадетте қан шыға бетінде, қаны жерге тамғаншы гынахлары кешірілі. Чөнки ол өзінің мәшітке садақасын ғына елтіп бермеді, шуа бетінде. Ол өзінің нәрсесіндір артқанын ғына бермеді, ол өзінің нәрсесін берді. Ең қадірлі нәрсе ғымырын берді. Шулай бет, ғымырын берді изгілік юлында. Шуан көре қаны жерге түшкенші гынахлары кешіріледі. Шулай ол өлгенде жәннеттегі орынын көре. Яғни ол әлі өлмеген, енді жәннеттегі боласы орынын көре. Кім әлі жәннеттегі орынын көрді? Өлгенде? Құр'анда? Жоқ, Ясин түгіл әлі. Тағын бір мәшһүр қисса бар. Қатын қыз. Асия. Фирғауынның қатыны фараон, жына фараоны деп келе. Асия ол кішілік тарихында 4 ең изгі қатын қызның бірсі. 4 изгі қатын қыз. Мәриям, Фатима, Хадиша һәм Асия. Пейғамбарыбыз 4-сін алды иске. Асия бетінде исламны қабыл етіп, Мусаға иеріп, бір Аллахқа ғибадат қылам мен деп, сыңымнан Фирғауын білгеннен соң, аңа бетінде жаза бердіртті, аны шүлде ятқырып, мысқыл етіп аны шында, үстіне ташлар білен бастырып, шында Фирғауын қарап тұрғанда көз алдында Асияның езі яқтырды, һәм ол елмайды. Ол елмайды. Аны бетінде қоты ғазапладылар, неттілер. Хатта Фирғауын айтты, қарағызәлі бұл ақмаққа дей, мен аны ғазаплап тұрам, ол елмайып күліп тұрады. Мына ғалимлер айттылар, ол бетінде дұға қыла. Я Раббым, меңа жәннәтті өз хұзурыңда йұрт салсаң еді дей, бина қылсаң еді дей, һәм мені Фирғауыннан азат етсәң еді. Ол шушы дұғаны қылды, һәм ғалимлер айталар, не үшін ол елмайды дей, чөнки ол жәннәттәге шушы йұртын көрді дей. Һәм аңа инде бу дөньядағы ауыртулар, бу дөньядағы ауырлыклар аңа сизилмәде. Чөнки ул ижмақтағы йортын күрде ди. Менә шуңа күрә җәннәттәге икенчесе урынын күрә ди. Өченчесе кабер газабыннан котыла ди. Аллаһ Тәгалә шахидкә кабер газабын бирмәй. Дүртенчесе кыямәт көненең дәхшәтеннән имин була. Ягъни кыямәт көне бит инде ул җиңел көн булмаячак. Исән сау барып җитсәк инде кыямәткә, әле бит чыга алмыйбыз һаман. Үлем фәрештәсеннән котыла алмыйбыз. Аңа килеп җитсәк күрербез, аның дәхшәтеннән имин була, демәк аңа кыямәт авырлыгы төшмәячәк. Аннан соң ул иманының тәмен татырды. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә аңа ди җәннәт бакчаларында хур кызларын әзерләп торды. Һәм соңгысы ул 70 мөселман туганына шафагать кылыр ди. Ягъни кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләгә мөмкинлек бирәчәк 70 туганына шафагать кылып, аларның инде Аллаһның рәхмәтенә ирешүенә, җәннәткә кирүенә сәбәп булырга. Һәм шуның дәвамы шулай ук яхшы үлем галәмәте менә кешенең Аллаһ Тәгалә аңа әманәт итеп биргән, менә мин сиңа моны бирәм, син моны сакларга тиеш дип биргән нәрсәләрне саклауда үлә икән кеше, шуны саклаганда ул шулай ук шахид китә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә әмер бирде динебезне сакларга, җаныбызны сакларга, малыбыз, ягъни менә безнең өебез, безнең белмим акчабыз, машинабыз, шулай бит инде шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә сакларга кушты дәрәҗәбезне, исемебез безнең бар. Менә без кеше исеме, синең исемең бар, фамилияң бар, шулай бит инде. Әтиеңнең исеме бар, шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә сакларга кушты нәселебезне, нәсел, ягъни синең семьяң, синең балаларың,
бигрәк тә ирләр өстендә бит инде бу. Акылыңны сакларга кушты, акыл шулай бит инде. Һәм менә шушы нәрсәләрне әгәр дә кеше саклаганда дошман тарафыннан һәлак була икән, Аллаһ каршында бу яхшы үлем санала. Шуңа күрә шаһидләр алар исламда төрле була, бөтенесе дә сугыш кырында гына димәгән. Әгәр дә кеше, мәсәлән, үзенең кемдер аның малын алырга керде, ул малын саклаганда үлде икән, ул кем була? Ул шаһид була. Кемдер аның семьясына ташланды, мәсәлән, һөҗүм итте, ул аның семьясына зыян китерә, мәсәлән, ул шушы семьяны саклыйм дип уйлый икән, ул иншалла шаһид була инде. Хәтта, мәсәлән, нене карасак та, Бөек Ватан сугышы, мәсәлән, без аларга барып кирдек, алар безгә кирдеме? Алар безгә кирде. Без аларның өйләренә бармадык, алар безнең өйгә кирде. Шулай бит. Шуңа күрә безнең бабаларыбыз, алар чыгып киттеләр сакларга, хәтта ватан гына да түгел. Ул үзенең семьясын сакларга чыгып китте. Үзенең хатынын, балаларын, чөнки бүген тегеләргә килеп кирде, иртәгә буларга килеп керә. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул үзенең ватанын, үзенең теге кемдер әйтә, ул бит Советлар Союзы өчен сугышкан ди, шаһид түгел ди. Ул бит инде Советлар Союзы гына түгел, ул синең ватаның, ул синең җирең, синең яши торган җиреңә килеп кирде, синең балаңа, синең семьяңа кулын сузды, сиңа кулын сузды. Шуңа күрә син үзеңне сакладың, син балаңны, хатыныңны саклыйсың, малыңны, җиреңне саклыйсың. Шулай бит инде. Һәм менә шунда үлгән кешеләр шаһид китә дип килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кем малын саклаганда үтерелде, ул шаһид, кем гаиләсен саклаганда үтерелде, ул шаһид, кем динен саклап үлде, ул шаһид, кем канын, ягъни үзенең җанын саклап үлде, самабарон инде, ул шаһид диде. Бу Абу Дауд, Тирмизи риваятларында килә. Шуңа күрә шаһидлек ул берничә була. Менә булар барысы да, әгәр дә кеше инде шундый семьясын, илен, җирен саклап үлә икән, Аллаһ каршында бу шаһид була. Инде әлбәттә без гарантия бирә алмыйбыз, ләкин шаһидләрдән булсын дип, кабул булсын дип, без инде дуа кыла алабыз иншалла. Алга таба хаҗ сәфәрендә, ягъни изге сәфәрдә инде, хаҗ сәфәрендә ихрамда килеш үлү. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында шундый хәл була, бер кеше хаҗда диясеннән егылып төшә дә, һәм диясе тапты яны. Диясе башына басам инде, хайван бит инде, нишәтәсең, шулай бит. Һәм ул кеше үлә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу кешене юыгыз ди, һәм үзенең киеме белән кәфенләгез ди. Ләкин башын капламагыз ди. Чөнки шаһидләрнең башлары капланмый. Башын капламагыз ди, ачык калдырыгыз. Дөреслектә ул кыямәт көнендә ләббәйк әйтеп кубарылачак ди. Ягъни кабрын, ул бит ләббәйк әйтеп ихрамда үлгән. Һәм менә шушы ихрамда үлгән өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәттә ул ләббәйк Аллаһумма ләббәйк дип торачак ди. Шуңа күрә ихрамда, ягъни гомумән инде изге юлда үлү ул хәерле үлем санала. Мәсәлән, кемдер хәтта мәсәлән, кемдер семьясын ашатырга чыгып китте. Каядыр мәсәлән, командировкага бара, хәләл сәүдә, мәсәлән, элек йөргәннәр бит инде, ирләр сәүдә белән теге илгә барган, бу илгә барган, каядыр берсен кыйнап үтергәннәр, каядыр берсен талап үтереп киткәннәр, теге юл басарлар булган. Бик күп кешеләр үлгән бит инде. Шулай бит. Бик күп ирләр үлгән юлда. Сугышта түгел, просто семьясын ашатырга дип чыгып киткән, каядыр юлга, тегеләй, булай. Алар бөтенесе дә изге юлда. Чөнки семьясына хәләл ризык алып кайту садака. Шулай бит инде. Менә изге юлда, әгәр дә кеше вафат була икән, мәсәлән, гыйлем юлында үлергә мөмкин. Гыйлем юлында. Шулай бар хадис, ничек бер кеше, хәтта кеше үтергәннән соң тәүбә кылырга тели. Аллаһ Тааладан гафу үтенергә тели, һәм әйтәләр, син бу җирдән китти, бу бузык җир ди, син кит икенче җиргә, әнә шунда бар ди, анда хәерле кешеләр бар ди, алар сине төзәтерләр ди. Ягъни ул гынах кылган, кешеләр үтергән, әмма ләкин аның эше нишли? Яна. Ул аңлаган үзенең нинди зур хата кылганын. Һәм бер кешегә баргач, бер галимгә баргач, теге галим әйткән, син моннан кит дигән. Ягъни бу җирдә бузыклык бар дигән. Шуңа күрә син монда бузыклыктан нәрсә? Арына алмыйсың. Димәк, шундый кеше үтерә торган җир булгандыр инде. Явыз җир булган.
син ди шундый җиргә бар ди, анда шундый галимнәр бар ди, син шуларның янында бул ди, алар сине төзәтерләр дип, һәм ул чыгып китә. Чыгып китә, ләкин юлда нишли? Үлеп кала. Үлеп кала. Һәм аның янына килә, бу яктан киләләр ак фәрештәләр, бу яктан киләләр кара фәрештәләр. Хадистә әйттек бит инде. Киләләр. Булар әйтә, без аны ди җәһәннәмгә алып китәбез ди, чөнки ул бит кара кеше үтерде ди. Кара фәрештәләр әйтәйин. Аллаһның фәрештәләре, алар Аллаһның әмренә буйсына. Икенче яктан әйтәләр, юк ди. Ул бит тәүбә итте ди. Ул ди изге юлга чыкты ди. Шуннан соң бәхәс китә. Нишләргә белмиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга җибәрә кеше рәвешендә, Җәбраил фәрештә дип килә буга инде. Фәрештә җибәрә. Ул бер олы бабай рәвешендә килә. Һәм шуннан соң фәрештәләр бәхәсләшәләр. Без әйтә монда китәбез, без әйтә монда. Шуннан соң теге бабайны күргәч әйтәләр, ди бер акыллы бабай бара ди, ак сакал, әйдә киңәшләшәбез ди. Шуннан соң теге бабайдан киңәш сорыйлар. Бабай, ул бабай булмый бит инде. Була фәрештә, аны Аллаһ махсус җибәрә җавап биреп. Шулай бит инде. Димәк, Аллаһның җавабы була бу, шулаймы? Һәм фәрештә килә дә сорагач әйтә, сез ди аның чыгып киткән юлыннан барып җитәсе юлын үлчәгез ди. Әгәр дә ул күпчелек юлны үткән булса, теге бузык җирдән изге җиргә күбрәк килгән булса ди, димәк сез алып китегез ди. Кемнәр? Җәннәткә ди. Әгәр дә сез аны ди ул әзрәк җирне үтеп, әле күбрәк җир калган булса, ул бузык җиргә якын, аны инде сез алып китерсез ди. Шуннан фәрештәләр үлчи башлыйлар. Асылда дөресе аның үткән юлы әз була. Әле күп юлны үтәсе була. Димәк, кая китергә тиеш? Теге фәрештәләр алырга тиеш. Ләкин Аллаһ җирне суза, монысын кыскарта. Һәм нишли? Моның үткән юлы күбрәк кебек тоела. Асылда хадистә килә, пәйгамбәр әйтә, аның үткән юлы әзрәк иде. Аллаһ Тәгалә тели аны каяп китергә? Җәннәткә. Менә ягъни ул гыйлем юлында үлде. Менә шуның кебек кемдер, мәсәлән, ул семьясын алды, хатыны, балалар утыра, ул ашатмаса кем ашата? Шулай бит инде. Шуңа күрә чыгып китә. Мәсәлән, бүгендәген бар, мәсәлән, ниләр, диңгезләргә чыгып китәләр. Балык тотырга, штормнарда, ниләрдә балык тоталар. Шулай бит. Кемдер каядыр еракларга китә, төрле хәлләр була, кемдер юл фаҗигасын әләгә, кемдер пароходта ватып үлә. Ул элек бигрәк тә күп булган. Шулай бит инде. Теге нәрсәле? Техника безопасности булмаган, шулай бит инде. Шуңа күрә кеше, иншалла, ул Аллаһ юлында, семьясын ашату юлында чыгып киткән икән, ул да хәерле юлда. Раббым инде аларны да шаһитләрдән кылсын, иншалла. Амин. Шулай ук айрым төр хуснул хатима, хәерле үлемгә дип сәбәп дип әйтелә, ул төрле авырулардан үлү. Ягъни мөселман кешесенең төрле авырулардан үлүе ул хәерле үлем дип атала. Кайберләрен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям искә алган. Мәсәлән, Имам Бухари, Имам Ахмад риваятларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, тагун һәр мөселман өчен шаһидлек диде. Тагун ул шума шире. Элек бит инде шума булган. Хәзер әлхәмдүлилләh. Ул юктыр дип беләм инде. Элек шума авыруы ул целый авылларны юкка чыгарган. Юкка чыгарган, шуңа күрә тагун шире дип аталган. Кем тагун ширеннән үлә? Сахабалар заманында үлделәр. Сахабалар үлделәр тагуннан. Татарчаның тагын нинди исеме бар әле? Ваба мәл. Ансы или холераманың. Менә ул ширдән үлүче, ваба шир, шул тагун ширеннән үлүче җәннәттә диде. Шулай ук кемне ише үтерсә, карыны үтерсә, ул шаһид диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Бу Сахих Муслимда килә. Ягъни ише авыртып үлү. Мәсәлән, ише авыртып үлү. Менә ул бит инде моннан 1400 ел элек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ише авыртудан диде. Без хәзер яшибез бит инде нинди гасырда? 21-нче гасырда. Без беләбез, эштә безнең бик күп әгъза бар. Шулай бит? Ашказанда шунда кергән. Шулай бит инде. Кемнеңдер бавырыда кергән, биердә кергән, башка әгъзалар кергән. Ягъни иш авырулы дигәч, монда берничә әгъза керә. Һәм ни өчен шулай дип әйтелә инде? Чөнки иш авыртуы ул иң авыртуларның берсе дип килә. Шуңа күрә Пәйгамбәр әйтте, кемне ише үтерсә, карыны үтерсә, ул шаһид дип әйткән. Шулай ук үпкә авыруы дип килә. Үпкә авыруы дип килә. Үпкә белән монда бар килә хадисләрдә
үпкә ауырып, плеврит турында да сөз бара. Аннарысың сил, енді мен аны туберкулез деп тәржіме айттым енді, туберкулез. Ол дағын шахитлік деп айта, имам Ахмад риуаятында келе. Яғни үпкә ауруынан өлген кішілер бар. Ғұмумен, міне біздің бетінде халықта сұрау ери, сөз ери. Мәселен, кіші ширлеп өлді. Алла Тағала аны ғазаплап отырды ме? Бұл Аллахның ғазабы болды ме? Әлі Аллахның рахметі ме? Біз білмейбіз. Кішісіне қарап. Ең дұрыс жауап шул. Кішісіне қарап. Кімгәдір Аллахның ғазабы болды? Бұл дүнияда біраз ғына. Ләкин көз алдына кетіріп білмейтігінде көп ме ғазаптыр аңа. Мәселен, әйтелер бит, міне ол рактан өлген. Демек, ол Аллахның қаһары түшкен аңа дей. Не всегда. Дұрыс түгіл ол. Яғни, бірден диагнозны бүтін кішіге қойырға ярамай. Бірден приговор ярамай. Кімніңдір рактан өлу Аллахның ғазабы? Бәлки әнесін рәнжіткендір, бәлки әтесін, әбесін, бабасын, бәлки нәрседір болғандыр. Кімніңдір рактан өлуі Аллахның рахметі? Бүтін нәрсе қайта кішінің өзіне. Әгер де мұсылман кішісі екен, оның әгер де иғтиқады, иманы дұрыс екен, Аллах білән бәйләніші нық екен, әгер де ол ниндейдір аурудан өле екен, аның бұл ауруы нәрсе бола? Аның гынахларына кәффәрет бола. Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Хатта шауката, хатта кішкіне іні дей, мұсылманның тәніне қадалса дей, ол шоңа сабыр етсе, шул миқдарда аның гынахасы кешіріледі». Яғни, іні қадалу, міне ол бетіне қата ұрттырмайын, іні қадалу. Шолай ма? Мәселен, укол қадайлары. Хатта шушы іні қадалуға кіші сабыр ете екен мұсылман кішісі, бұл аның гынахы кешірілуге сәбебі. Шоңа күрә баш ауыртты, кәффәрәт. Аяғы қолы сызлады, кәффәрәт. Тағын нәрсесідір ауыртты, кәффәрәт. Саратан деп келейінді ол. Рак ауруы, яман шыш ауруы. Мұсылман кішісі аның ашауытты. Мен білем, бек яқшы мұсылманларыны рактан өлділер. Білем, міне біздің бір мұғалимәбіз, бір апабыз бек көп оқытты. Машалла, шундай кішілерге ярдам етті. Ол рактан өлді. Ләкин біз аңа дұға қылабыз. Я Раббым, шушы өлімін шахитлік қылсаң деп. Шахитлерден қылсаң деп. Шынки шушы ауырлықны шоң күрә однозначно, бұл ширләп өлді, мың Аллахның қаһары түшкен. Дұрыс түгіл. Машта Аллахның рахметі түшкендір аңа. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ауыртты ма? Бір вақыт Ғайша қайтты да, Пейғамбар қайтты, Ғайша ята ауырта, башы ауырта. Я Расулалла, өлем дей, башым ауырта дей. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Азырақ шаяртып талды енді. Сен өлсең бір шылма, мен сені өзім жауып көмем дейді. Сен бір шылма, Ғайшам дей, мен сені де жауып, өзім мотор етіп көмем деп әйттейді. Шоға көре қой бір мәсхаплар, Абу Ханифада yo'q, қой бір мәсхаплар мұны дәлел етіп алдылар. Демек, әгер де қатын өлсе, ері жуырға ярай деділер. Ері өлсе, қатыны ярай. Ләкин Ханафида yo'q қандай нәрсе. Шоға көре Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ләкин екінші яқтан нәрсе дейді Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, әгер де минем қайсыдыр кішім ауыртса, ол сізнікіне қарай көбірек ауырта дейді. Нығырақ. Чөнки пейғамбарларының ауыртулары нығырақ. Мәселен, біз білеміз, шолық Аюб алейхиссалам ауыртты. Шулай бит енді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ауыртты. Хатта намазға шыға алмады. Хатта йығылайды, аңын жоғалтып йығылайды, хәлсізленіп йығылайды, аяқлары тұтмайды. Шоң күрә хатта бір вақыт аны ит белән агулага күпме ауыртты, эше ауыртты. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә ауырту, сызлану ул һәр вакытта да Аллаһның каһары төшкән, газабы төшкән дөрес түгел. Кешесенә карап, кемгәдер газаптыр, кемгәдер Аллаһның рәхмәте. Бәлки Аллаһ Тәгалә ул кешене нишләтә? Үз янына кайтканчы чистартып, паклап, минем каршыма чиста булып кайтсын әле дип, бәлки Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтедер бу. Шуңа күрә галимнәргә сорау биргәч, кешенең сәламәтлеге яхшымы? Нидә? В итоге, ахырда әллә авыру яхшымы дигәч, галимнәр әйтте, кайсысы Аллаһка якын айта күбрәк, шунысы яхшы диделәр. Хәтта шундый сүз бар, Аллаһ Тәгаләне оныттыручы саулыгыңа карый, Аллаһны искә төшерүче авыруың хәерлерәк дигәннәр. Мәсәлән, кемнеңдер бір җирдә авыртмый, Аллаһны онытты. Аллаһ кирәкми. Кемдер авыртты да, сызланганда Аллаһны искә төшерде. Бездә шулай бит инде. Ләктереп алса шунда, я Алла дигән була, шунда уф Алла дигән була. Аллаһның исеме чыга инде. Нашан күрә ниндидер авыртудан үлгән кеше, ул аңа шахид булырга бер сәбәп булып тора. Шуңа күрә инде Раббым
ауырып яткан кардашларыбыздан разый булсын, аларның гынахларын кечирсен. Инде шул авырудан үлгән кардашлардан Аллаһ Тәгалә разый булып, иншалла, шаһидләрдән кылсын. Шаһидләрдән кылсын. Шуңа күрә авыру. Һәм шулай ук бу да авырту белән бәйле инде. Әгәр дә хатын-кыз бала тапканда үлсә, яки бала табу сәбәпле үлсә. Мәсәлән, бала тапканда исән калды, бар, хәтта бүген нинди медицина була торып. Шулай бит инде. Хатын-кыз женский консультацияга йөри. Карала, аның бөтен патологияларын карыйлар. Хәтта менә безнең бер сеңлебез күптән түгел, мөселман сеңлебез инде вафат булды. Раббым урыннарын җәннәттә кылсын. Бала тапканнан соң тромбосы бәреп, берничә көн ятты нидә, комада ятып, ләкин аңына килмәде, урыны җәннәттә булсын, Раббым гынахларын кичерсен. Менә бу чыннан да беренчедән бу шулай ук авырту хатын-кызга зур сынау бит инде бу. Икенчедән моның дәрәҗәсе бу Аллаһның бер мәхлугын дөньяга китергәндә үлде. Шулай бит инде бу дәрәҗәле. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп урында кабатлый: "Мин сезләрне юктан бар иттем" ди. "Мин сезләрне юктан бар кылдым" ди. Ягъни адам баласының яратылуы ул бүйек эш. Ул ниндидер агач тишелеп чыгуына түгел. Ул ниндидер этнең, псинең, сыерның дөньяга килүенә түгел, кешенең тууы ул зур вакыйга. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хатын-кызга бала тапканнан соң яңа бер дәрәҗә бирә. Яңа бер исем бирә. Ул исемдә хатын-кыз белән бер иратта көндәш була алмый, не может конкурировать. Нинди исем? Әни исеме. Әни каян килә? Бала тапкач килә. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу ана, бу хатын-кыз Аллаһның бер мәхлугын, кешесен дөньяга китерүдә сәбәпче булды. Шулай бит. Шуңа күрә хатын-кызның аның баласын күтәреп йөргәндәге һәрбер сызлануы, авыртуы, һәрберсе кыйммәт. Һәрбер ыңгырашуы Аллаһ каршында кыйммәт, мизанга куела иншалла. Һәм хатын-кызның әгәр дә ул дөньяга китергәндә шушы баланы аның организм түзалмыйча, табигаты түзалмыйча ул үлә икән, бу хатын-кыз шаһид китә. Кемдер ират бала таба алмый бит. Мәсәлән, ул илен, хатынын, баласын саклап, сугышта үлде, шаһид булды. Инде бер хатын-кыз баласын тапканда үлде. Ул да шаһид була иншалла. Ни өчен? Чөнки кеше гомере бирәм дип, ул үзенең гомерен бирде булып чыга. Һәм шулай ук нифас вакытында дип әйтеләйин, беләбез, хатын-кызның бала тапканнан соң 40 көнгә якын кан килә. Ул ни өчен килә? Балас тудыру сәбәпле. Шулай бит. Менә шушы вакытта әгәр дә үлә икән, димәк ул үлде ни сәбәпле? Баласын тудыру сәбәпле. Ул шаһид була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Имам Ахмад риваятында килә, баласын тудыру сәбәпле үлгән хатын-кыз шаһид диде, шаһидә. Шаһид диде, шаһидә. Һәм кыямәт көнендә баласы ул ананы киндигеннән тартып җәннәткә алып керәчәк диде. Аллаһу акбар. Ягъни гынахсыз бала ул бит инде кайда? Җәннәттә, ләкин аның җәннәткә керәсе килмәячәк. Бака әнисе килми. Хәтта хадисләрдә килә, бар синең гынахың юк бит, барыгыз җәннәткә дигәч, балалар әйтәчәкләр, юк, безнең әниләребезне көтәбез дип, алар шәфагать кылачаклар. Аллаһ каршында, я Раббым, минем әнием бар бит әле дип, һәм әнисен киндигеннән, чөнки ананың киндиге аша килә бит инде, связь бала белән. Киндигеннән тартып ди, анасын ул алып керер җәннәткә ди. Алып керер ди. Бу Имам Ахмад риваятында килә. Һәм моңа карата бик күп хадисләр, ләкин безнең темабыз ул гына түгел бит инде. Сез, конечно, яратасыздыр инде. Хатын-кыз дәрәҗәсендә, инде балаларын табып үлгән әниләрдән Аллаһ разый булсын. Инде урыннарын җәннәттә кылсын, Аллаһ разый булсын һәрберсеннән. Алга таба утта янып, суда батып, яки җимрикләр, хәрабәләр астында калып үлү, шулай ук исламда шаһидлек булып тора. Имам Тирмизи, Имам Муслим беренче чиратта әлбәттә җыентыкларында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, шаһидләр 5 булыр ди, 5 булыр ди. Беренчесе шума, авыруыннан үлүчеләр, эш, ягъни карыны авыртып үлүчеләр, өченчесе батып үлүче, суда батып үлүче, дүртенчесе утта янып үлүче,
һәм бишенчесе Аллаһ юлында шахид китүче, ягъни сугышта егылып калучы, үлеп калучы ул шахид диде. Менә монда без белгән шахидләргә икәү тагын өстәлде. Суда батып үлгән һәм кайда? Утта янып үлгән. Менә үземне ишеткән бар. Менә ди утта янып үлде ди, Аллаһ Тәгалә аны ди нәрсә? Газаплады ди. Бу дагы дөрес түгел. Әгәр дә ул чыннан да бер кабахат явыз кеше икән, бәлки Аллаһ Тәгалә аны утта яндырып яки суда батырып үтергәндер. Фиргауны мәсәлән. Фиргауны суда батырып үтерде. Шулай бит? Һәм ул аңа Аллаһның бер хурлыгы булды, бер газабы булды. Тәүбә итсә дә Аллаһ кабул итмәде. Әмма ләкин мәсәлән бер гынахасыз сабыйлар суда батып үләләр. Бу бит Аллаһның газабы дип әйтеп булмый. Шулай бит инде. Мәсәлән, Суриядә сугыш бара. Күпме беженецлар сугышка чыгып, бит инде күпмесе батып үлә. Алар бит инде бөтенесе, сезгә Аллаһның каһары дип ярамый әйтергә. Мәсәлән, сабый балалар батып үләләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә хәтта мөселман кешесе суда батып үлә икән, мәсәлән, кимәсе батты, тагын нәрсәдер булды, ул да шахид китә иншалла. Бу аның шахид һәм янып үлүчеләр дә шулай. Без бит инде әйтә алмыйбыз, мәсәлән, шул Кемеровда күпме кеше янып үлде, мәсәлән, буларга Аллаһның каһары төшкән, бигрәк тә араларында күпме сабый балалар бар, алар бит гынахсыз. Шуңа күрә без алай дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә ул дөрес түгел. Менә бу ширдән үлде, все моңа Аллаһның газабы төшкән. Бу янып үлде, газабы төшкән. Юк. Кимдер янып үлү аңа хәерле, ягъни ул аның хәерле үлем бу. Мәсәлән, арак ичеп үлгәнче, татар кешесе мәсәлән үзен мөселман дип йөргән. Ул бит инде каядыр мәсәлән, МЧСниклар үлә. Үләме юкмы? Кеше коткарып. Без әйтә алабыз моңа, менә МЧСта пожарныйда эшли, например, мәсәлән, ул кеше коткарганда янып үлде. Моңа Аллаһның каһары төшкән дип әйтә алабызмы? Юк, дөрес түгел. Гомумән пәйгамбәрбез әйтә, мөселман кешесе әгәр дә утта янып, суда батып үлә икән, ул шахид диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында ул җәннәткә кирергә бер сәбәп булачак аның бу үлү түрі була инде. Шулай ук тагын бер хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Аллаһ юлында үтерелгәннәрдән башка тагын 7 шахид бар ди. Ягъни сугыш кырында үлгән кешеләрдән башка тагын 7 шахид бар ди. Шума авыруыннан үлүче, батып үлүче, үпкә авыруыннан үлүче, иш авыртып үлүче, ягъни шиндә нәрсә генә булмасын. Шулай бит инде. Иш авыртып үлүче, янып үлүче, җимерекләр астында калучы, 6нчы булды ме? Һәм 7нче бала тапканда үлгән хатын-кыз диде. Шахид булыр диде, шахидә. Менә монда 7 килә, берәү өстәлде инде. Кайсы? Җимерекләр астында калган кеше. Мәсәлән, җир тетрәү булды. Землетрясение булды. Шулай бит инде. Кайдыр нәрсәдер булды. Мәсәлән, шул ук әле күптән түгел насип булды инде барга туганнарны күреп кайтырга инде Кемеровская областында күпме кеше менә шахтада шартлап бит инде. Шулай бит, метан шартлап, нитеп күпме кеше. Ул тарихта карасаң, ул теге добыча 100 ел элек башланса, мәсәлән, ул бит инде күпме кеше шунда үлеп калган бит инде. Алар бит шулай ук семьясын алырга дип бирәхәт тормыштан кирми бит инде беркемдә. Җир астына фәлән километр. Менә шуңа күрә мөселман кешесе инде җимерекләр астында калып үлсә дә, ул шахид санала. Бу Имам Ахмад, Абу Дауд, Ан-Насаи риваятларында килә. Алга таба әгәр дә кеше бер яхшы эш кылганда үлә икән, димәк бу аның нәрсә? Хәерле үлем дип атала. Аллаһ насип итә икән, кеше изге эш эшләгәндә фәрештә килеп аның җанын алып китә икән, берәр гыйбадәт кылганда, берәр хәерле, файдалы эш эшләгәндә, димәк бу аның нәрсә? Хәерле үлеменә сәбәп була иншалла. Мәсәлән, кеше уразада үлде. Мәсәлән, ураза тотайды, каядыр ураза тотканда, мәсәлән, юл фаҗигасы булдымы, нәрсәдер булды, ләкин ул уразада. Бу хәерлеме? Хәерле. Кемдер намаз укыганда үлә. Мәсәлән, ярар аның төрле сәбәп булгандыр, приступ булгандыр, тагын нәрсәдер булгандыр. Ул бит инде аның барыбер
физиологик яктан сәбәбе килә. Тромбымы нәрсәме булган, йөрәге тоткан, әмма ләкин ул нишләгәндә булды? Намаз укыганда булды. Мәсәлән, сәҗдә кылганда үлү, ул инде бик зур бәхет. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем Аллаһының рәхмәтенә өметләнеп, Аллаһыдан башка илаһ юк дип, ла илаһа иллаллаһ дип, шуның белән үлеменә ирешсә, ул җәннәткә керә ди. Ягъни ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйткәндә үлә икән, ул җәннәткә керә ди. Кем Аллаһының ризалыгына омтылып, бер көн ураза тота ди, һәм шул гамәле белән үлеменә ирешә, җәннәткә керә ди. Ураза тотканда. Кем Аллаһның ризалыгына омтылып, садака бирә, һәм шул садакасын биргәндә үлә ди, ул җәннәткә керә ди. Шуңа кемдер хаҗда, кемдер садака биргәндә, кемдер башка берәүгә ярдәм иткәндә, нинди генә булмасын, изге юлда, изге эштә үләсен икән, бу җәннәткә керүгә бер сәбәп булып тора. Шулай ук тагын бер төр турысын әйтеп, бызык яман патша кулыннан үлүче. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше, бер каядыр явыз патша бар, ниндидер явыз җитәкче, ул кешеләргә бызыклык, кешеләргә карата явызлык кыла, кеше рәнҗетә, әгәр дә курыкмыйча шуңа барып, дөресен әйтеп, шуның кулыннан үтерелә икән. Мәсәлән, элек бик күп булды андый хәлләр, хәтта халифәләр арасында залимнәр булып, шуларга барып әйткән өчен үтерттеләр. Ул кеше шулай ук шаһид була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, шаһидләрнең дә сәйиде, господин всех шаһидов дип килә инде, Хамза ибн Габдул Мутталиб ди. Хамзаны беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнең яраткан абыйсы, күпме аны яклады, күпме саклады, аны бит инде үтерделәр. Шулай бит? Үтерделәр сугыш кырында. Хәтта үтерү генә түгел, аны бит инде үтереп, хәтта тәнен туракладылар, аның инде бөтен колакларын кисеп алдылар инде. Куркыныч, менә мыскыл иттеләр инде. Ул шундый гадәт бар, ал бит мәйеткә дошманың булса да, аны хөрмәт итәргә кирәк. Шулай бит, аны ярамый. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, шаһидләрнең сәйиде Хамза ибн Габдул Мутталиб, һәм шул кеше ди, кем бызык түрәгә барып, аңа яхшылыкны кушты, аны бызыклыктан тыйды ди, түрә, ягъни патша аны үтертте ди. Менә бу шулай ук шаһид булып китә инде, шаһид булып китә. Аллаһ юлында. Менә шуңа күрә булар шулай ук сәбәп булып тора. Безнең калды 3 минут вакыт. Шулай ук яхшы үлем булып тора. Әгәр дә бер мөселман үлгәч, аның өчен бер яки берничә мөселман бу яхшы кеше дип әйтсәләр, ягъни чын күңелдән әйтсәләр, бу шулай ук сәбәп була аның җәннәткә керүенә. Аның җәннәткә керүенә. Анас ибн Малик радиллаһу анһу тапшыра, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям утырганда каршыдан җиназа китте ди. Җиназа китте ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу кеше турында яхшы сүз әйтте ди. Машалла, бу яхшы кеше дип ди. Һәм аның артыннан башкалар да, ул Аллаһны һәм аның илчесен ярата иде дип өстәп куйдылар ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аңа тиеш булды дип әйтә. Ваҗиб булды ди. Бүтән бер сүз әйтми. Аңа тиеш булды ди. Икенче бер җиназа үтәгәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аның турында бик яхшы булмаган сүзләр әйтте ди. Ягъни хәерле кеше булмаган инде, әйтте ди. Һәм кешеләр дә ул ди Аллаһның юлында начар кеше иде ди. Ягъни күрәсең, ниндидер әшәкелеген күргәннәрдер инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аңа тиеш булды дип әйтә. Нәрсә тиеш булды беренчесенә? Җәннәт. Чөнки мөселманнар аның турында яхшы сүз әйттеләр. Икенчесенә нәрсә тиеш булды? Җәһәннәм, чөнки ышанычлы кешеләр аның турында начар сүз әйттеләр. Һәм шулай ук тагын бер хадис килә. Кем хакында яхшы әйтәсез ди, аңа җәннәт тиеш була ди. Кем хакында начар әйтәсез, аңа җәһәннәм тиеш була ди. Чөнки сез Аллаһның җирдәге шаһидләре ди. Сез Аллаһның җирдәге шаһидләре, сез Аллаһның җирдәге шаһидләре. Ягъни күктә шаһидләр кемнәр? Фәрештәләр, бу җирдә шаһидләр мөселманнар. Шуңа күрә бер кеше яки берничә кеше, машалла, шундый яхшы кеше иде бит бу, машалла, иманлы, гыйбадәтле кешеләргә яхшылык кылучы гадел кеше дип әйтәләр икән, бу сәбәп булачак теге кешенең гөнаһлары кичерелеп җәннәткә керүенә. Яки киресенчә әйтәләр икән, бу сәбәп булачак аның Аллаһның газабына таруына. Һәм баңа карата тагын хадислар бар, ләкин безнең инде вакытыбыз кызганычка каршы бетте. Хәтта мәсәлән, нидә Гомар ибн Хаттаб белән була җиназа үтеп барганда, Гомар
ишетә, кешеләр яхшы сүзләр сөйләп калалар. Һәм ул әйтә, тиеш булды ди, һәм аннан әй мөэминнәрнең әмире, нәрсә тиеш булды дип сорагач, мин Аллаһның илчесенең шундый әйткән сүзләрен әйттем ди. Ул да шулай әйтә иде ди. Кайсы гына мөселман хакында 4 кардәше яхшы сүзләр әйтсә ди, Аллаһ аны җәннәткә кертә ди. Шуннан берәү әйтте, "Өчәү булса дамы?" Әйе. Тагын берәү әйтә, "Икәү булса дамы?" Әйе дип әйтә. Инде бер кеше хакында сорамадык инде ди. Ягъни берәү булса да буламы дип сорамадык инде ди. Менә бу булды яхшы үлем галәмәтләре. Беребезнең дә үләс килми. Бөтенебезнең яшисе килә, ләкин үлемебез җиткәч, хәерле әҗәл белән Раббым хузурына кайтырга насыйп итсен. Безгә дә, гаилә әһелләребезгә дә, балаларыбызга да, нәселләребезгә дә, әти-әниләребез исән булса инде, бөтенесенә дә Аллаһ хузурына хәерле изге эштә кайтырга Раббым насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ла илаха илля антә, астагфирука ва атубу илейк.